Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе иске куладка бистәсенә аша. Декабрь айы әлеге төбәктә яшәүче Моратовлар гаиләсенә бердәм ике бәйрәм алып килгән. Хөрмәтле якташларыбыз, Наилә Асраровна бүген 12 декабрь көнне, ә инде тормыш иптәше Марс Шәйхиевич 19 декабрь көнне юбилейлы туган көннәрен билгеләп үтәчәкләр. Аларга 65 яшь тула. Матур гомер бәйрәмнәре белән ихластан Бахтияровлар гаиләсе, сиңелесе Римма Султановна, тормыш иптәше Рөстәм Дамирович, Рафаэль һәм Әнисә, Диана, Динияр, Диляра, апасы Алия Шамионова котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге якын кешеләребез турында сөйләргә керешсәк, без тик җылы сүзләр белән генә сөйләр идек. Гаилә буларак алар чын ышанычлы кырап төзеп, инде озак еллар кулга-кул тотынып, диңгез буйлап йөзәләр. Билгеле, гади кешеләр кебек алар авырлыкларны да, шатлыклы мизгелләрне дә бехисап күргән кешеләр. Олы бәхетләре булып батыр уллары, матур кызлары үсеп җиткән. Бүгенге көндә үзләреннән еракта яшәсәләр дә, гаиләләре белән мөмкинлек чыккан саен еш кына кунакка кайтып йөриләр. Олы байлыклары аларның яраткан оныклары. Әби белән бабаларына кунакка килү алар өчен зур бәйрәм һәрчак. Билгеле, бу бушка түгел. Чөнки безнең туганнарыбыз бик ачык күңелле, җылы йөрәкле кешеләр. Кайчан килмә, аларның табыннары мул итеп кырган, ә иң мөһиме, йөзләре ачык шат килеш безне каршылыйлар. Икесе дә алар бер-берсенә нык охшашкан, бер холыклы кешеләр дип әйтергә кирәк. Булганга түзеп, сабыр кылып, матур яши беләләр. Юбилейлары белән ихластан аларны котлап, алда да пара кошлар булып бергә, озын, тиез, саулыклы гомер кичерсеннәр иде дип телибез. Тырышлыклары бушка булмасын, бала аныкларының изгелекләрен, кадер-хөрмәтен тоеп яшәсәләр иде. Сезгә шатлыкта да, кайгыда да, янәшәбездә булган өчен бик зур рәхмәт белдерәбез. Котлы булсын сөеклеләр, бик күркле бәйрәмегез. Бүләк булсын ошбу көндә теләкләр бәйләмебез. Өметегез сүнми янсын, алга карап яшәгез. 65 ул картлык түгел, яшеннәрдә яшнәгез. Балалардан тик шатлыклы хәбәрләр килеп торсын. Гомерегез моңлы җырдай, бәхетле булып узсын. Сез туганнар хакын хаклап, матур яшәп киләсез. Кардәшләрнең кадерләрен, шөкер Алла, беләсез. Бәхетегез ашсын, ташсын, Ходай саулык кыз бирсен. Бусы артыннан башкалар гөрләп юбилей килсен. Хөрмәтле Наилә Асраровна һәм Марс Шәйхиевич, юбилей тантаналарыгыз котлы булсын. Алда якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә тыңларга чакырып калабыз.
матур, якын